Аллаһның рәхмәте белән бүген безнең Рамазан аеның 6-нчы көне. Аллаһның рәхмәте, без бүген кирпичный кладка ясый башладык. Бу безнең беренче кирпичләр. Аллаһның рәхмәте белән инде бүген көнне безнең 600-га якын поддоннар җыелды. Халык катнаша, Аллага шөкер. Нинди генә санаулар безгә килмәсен, кеше катнаша бу изге гамәлдә. Шуңа күрә изге айда, Рамазан аенда изгелек кылыйк, Аллаһ ризалыгы өчен бу изге йортны бердәм булып торгызыйк иншалла. Һәм Аллаһ Тәгалә безнең гамәлләребезне кабуллардан кылсын.